Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без югары Терешко авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Равилә Яхьевна Нугаева хөрмәтенә юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны сеңлесе Фәимә, кияве Рафаэль балалары белән, сеңлесе Лилия, кияве Наил балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең апабыз халкыбызның күркәм гореф-гадәтләренә тугрылык саклап, дөньяда матур гомер кичерә. Милләтебезнең асыл үрнәге, күпчелек хатын-кызлар өчен маяк булырга яраклы, акыллы гомер юллары уза. Ул гомере буе кунакчыл, ярдәмчел, шәфкатьле булуы белән башкаларга үрнәк булып тора. Улы йөрәкле апабыз һәр кайсын ачык йөз белән каршы ала. Ярдәм сорап килүчене бер кайчан да кире борып кайтармый һәм безгә дә шундый ук булырга өнди. Бу якты дөньяда җырларда җырланган асыл гомер яшәде дисәк, ялгышмабыз. Ләкин гомер күзләренә керсә дә, ул һаман да шундый ук оптимистик карашлы. Бер Алладан гына ышаныч ярдәм көтеп, аңа гына табынып, кешелек дөньясына яхшылык нуры иләшеп яши. Без барлык туганнары чын күңелдән юбилее белән тәбриклибез һәм хәерле озын гомер телибез. Аллаһы Тәгалә күпме бар гомеренә исәнлек саулык бирсен. Саулыкта, тынычлыкта, гыйбадәттә яшәргә насыйп итсен. Хөрмәтле апабыз, сине юбилейлы туган көнең уңаеннан тәбрик итеп, дөньядагы барлык яхшылыкларны гына теләп калабыз. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакны хаклап, атлык бергә гомер үренә. Озын гомер бирсен Аллаһы сиңа, сызламасын аяк кулларың. Кайгы хәсрәт күрми исәнлектә, үтсен синең гомер юлларың. 60 яшьлек гомер кыска түгел, тик уфтанма килде дип картлык. Шушы яшькә җитеп бәхет белән яшәүләре үзе зур шатлык. Туганнарың өчен генә түгел, бик күпләргә үрнәк көзгесе. Булгандыр ул гомер барышында якыныбыз көннәр төрлесе. Котлы булсын олы юбилеең, алда көтсен бик күп бәйрәмнәр. Кабул итеп бездән алса идең, изге хисләр тулы бәйләмнәр. Кадерле Равилә Яхьевна, чын күңелдән без дә бар котлауларга кушылып, якыннарыгыз сайлаган матур җырны сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Киңәшемдә, минем тормышымда сыя сиңа йөрәк серләрең. Һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Тылсымнарга иядер син апам, туганлыкның кадерен беләсең. Фәрештәдәй изге җаның белән безнең хәлгә һәр чак керәсең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Саф күңелең, ылы йөрәгеңдә, һәр вакытта синең изгелек. Бер-береңә шатлык бүләк итеп, яши апам
яшигер килеп. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын